Ой сайын Идел журналын танытуга багышланган очрашып аралашу кичәләре үткәрелә. Бу юлы журналның май һәм июнь саннары геройлары чакырылды. Чара ни өчен Каюм Насыри музеенда үтте. Идел журналының махсус бүләген кем отты? Бу сорауларга хәбәрчебез Мөршидә Җиһан ачыклык кертер. Идел журналын тәкъдим итү чарасы яшьләрчә квест форматында узды. Квест татарча сүз белән әйткәндә маҗаралы уен, ә уен шартын белүчеләр шактый булып чыкты. Идел журналы ничә битле? Каюм Насыри мәгърифәтче галимебез генә түгел, ә татарның беренче журналисты да оештыручылар. Димәк, журналист булган улуг шәхес музеенда Идел журналы редакциясенең кунакка килүе табигый. Гомумән, Идел журналының бу инде беренче презентациясы түгел, алар һәр даим булып тора. Алар чыннан да презентациясын үзенең аудиториясын җыя һәм аннан кала журналда чыккан барлык геройлар, тышлык геройлары алар барысы да биредә һәм укучылар белән күрешеп тора. Мин хыялың синең җаның тыйгач, җаның тынгач, уйгатучы тавыш булырмын. Журнал белән таныту барышында лирик чигенеш буларак шагыйрьләр дә чыгыш ясады. Бүтән галәм сыяручларыңа, мин хыялың синең, ләкин сыймам, бер кайчан да сыймам кочагыңа. Сөенербез бергә, төренерсең минем белән сөю чагына. Иделнең тышлык геройлары Венера Иванова һәм Сөмбел Кыямова да бәйрәм түрендә. Чараны күрергә килүчеләр Идел журналына ташламалы бәядән язылды, Идел чәе белән сыйланды. Уйлаган идек әлеге кичәгә укучыларыбыз әз килер дип, чөнки төш вакыты юк. Аллага шөкер, кызыксыну күп булды. Без яңартып торырга тырышабыз. Беренчесе фоторик форматында булды, ә бусы менә КВС форматында. Киләсе сер булып калсын, ул безнең алдагы санда әйтеләчәк. Уен барышында дөрес җавап бирүчеләргә Насырийка дип аталган махсус карточкалар тапшырылды. Квестның абсолют җиңүчесе Динара Әхмәт Миникаева җырчы Илгиз Шәйхразиев концертына билет тотты. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.